2009 елдан башлап без эшли башладык. Ул елны инкубатордан чыгармый үзебез. Чебиләрне сатып алып үстердек. 64 мең сочный чеби, 4 мең чебине үстереп саттык. Ә инде яңадан тора бара җиде, алты кеше иде ул вакытта безнең. Эшчеләр алтына хезмәт хакы иде. Яңадан инде менә еллар үтә тора. Инкубаторларны яңарттык, чебиләрне дә күпләп чыгара башладык. Үстерү эшләре күбәйде, автоматлаштырдык бөтен булган корпусларны. Эшчеләр саны 17, безнең хәзер хезмәт хакы средний 25 мең булып тора. Менә быелдан тагын 20 процентка хезмәт хакларын арттырдык. Элекке еллар белән чагыштырганда хәзер эшләре җиңеләйде. Эшчеләр беренче елдан ук эшли башлаган эшчеләребез хәзерге көнгә хәтлеләрен хезмәт күрсәтәләр, тырышып хезмәт күрсәтәләр, җиренә җиткереп, халыкның сорауларын, ихтыяҗларын канәгатьләндерергә тырышабыз. Хәзерге вакытта инде без менә шушы эшчеләргә кыш көне дәген эш булсын диеп, сезонный гына эш булмасын, эш белән тәэмин итәбез диеп, чебиләрне ике айга, өч айга җиткереп, суеп, түшкә итеп тә сата башладык. Хәләл булсын дип тырышабыз, чиста булсын диеп. Анализга җибәрәбез түшкәләрне, антибиотикка, металларга һәрберселәрен тикшерелеп тора. Сату алдыннан да чебиләрне башта терекилештә анализга җибәрәбез. Тиешле дәрәҗәдә үссеннәр, зыянлы булмасыннар диеп.